5 балалы гаиләдә Роза иң өлкәне була, әни сеңелләрен карауда тулысынча кызчыкның кечкенә иңнәренә төшә. Ул вакытта күршеләр курчаклы, ниле уйнаганда инде миңа алар белән уйнарга туры килде. Курчак белән уйларга миңа вакыт тимәде. Әнкәй маны ясап китәдер иде, шуны имезлеккә салып ашатышы инде. Аның инде яртысы минем авызда калгандыр билгеле. Аны бүтән җылтыр җир юк, авызга карап, кабып җылтабыз да имезлеккә салып бирәдер инде. Менә шулай итеп яшәдек, ул вакытлар шундый заманы. Сугыштан соңгы авыр еллар булса да Роза белемгә тартыла, мәктәптә иң яхшы укучыларның берсе була. 7нче сыйныфтан соң укуын Мөслим урта мәктәбендә дәвам итә. Мәктәптә укыган чорда ук Роза апаны ындыр табагына үлчәүче итеп эшкә чакыралар. Райком партиясендә 7 ел статист, лаеклы ялга чыкканчы 28 ел дәвамында Мөслим хуҗалык-ара төзелеш оешмасында кассир, бухгалтер булып эшли. Авылда 7 класс бетергәч, Мөслим урта мәктәбенә 8нче класска 10 ел укырга дип төшкән идек, аны 11гә әйләндерделәр. Шулай итеп 4 ел буе жүреп укыдым. Ул вакытта машиналар юк, җәяү. Иртән әнкәй пешергән 2 телем ипине кара каршы ягып, май булса уртасына салып, булмаса шул килеш мәктәпкә китәбез. Сәгать 2-3ләрдә авылга кайтабыз. Шуның өчен шул 2 телем ипи җитәдер иде. Тормыш иптәше Флюм белән алар 3 балага гомер бүләк итәләр. 7 онык, 1 оныкчыкның яраткан әбисе бүген Роза апа. Они когда рахат, кайтканчы любое время кайтканда встречает, провожает. Рахат они кырында. Шулай ук узак гомер азрак началлап алды тирилсен инде. Шул теләкләр. 18 ел элек килен булып төшкән идем шушы йортка. Тагында күп еллар бергәләшеп әни белән гомер итәргә язсын. Кайткан сайын бәйлешләр кыймаклар белән каршы ала, тәмле ашларын ашата. Киң күңелле һәм бик мудр яни. Бу арада сәламәтлеге какшап хастаханәдә ятып чыккан Роза апа. Янымнан 1 минутка да китми кызым Сирена карады. Балаларның яратуы савыгып аякка басарга ярдәм итте. Аллаһым алдагы көннәремдә якты һәм имин итсен иде. Сугыш афәтләреннән ил көннәр тынычлансын берүк ди Роза Гатина. Инде Аллаһ Тәгалә кәймә мең шөкер. Гел миңа яхшы кешеләр генә очрап торды. Ата-аналарым, балаларым, туганнарым, күршеләрем бар да яхшы булдылар. Бер начар кешегә дә очрамадым дип әйтәләм. Аллаһка шөкер. Инде калган гомерне дә булганына шөкер итеп, киләсенә өмет итеп, куанып яшәргә язса иде. Калган кешеләргә дә барсына да исәнлек, саулыклар биреп, эшләрендә исән-сау эшләп, куанып яшәргә язсын дигән теләктә йөрим. Роза апа кул эшләре белән дә яратып шөгыльләнә. Күз явын алырлык бәйләмнәре кечкенә келәмнәр булып, урын җир өслекләре, йомшак кәнәфиләрдә урын алган. Башны даими эшләтеп торырга кирәк дип Роза апа яратып кроссвордларда чишә. Без 86 елдан бирлек Роза апа белән таныштык тутырабыз. Күрше өчен рәхәт, рәхмәт аңа. Ярдәмчел. Киңәшләрне сорарга күршем әйбәт. Силәне. Шул без узак еллар инде бергә. Бер-беребезгә ярдәм итешергә тырышабыз. Роза апаны күпләр ак яулыклы обыстай буларак белә. Дини йолаларны башкарганда, Коръән ашларында Роза апаның урыны һәр вакыт өстәл түрендә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.